Бу дөньяда бүтән нәрсә үз вакытында, үз җаена бара. Узак хыялланып та булдыра алмаган, ә менә гел уйламаганда насыйп булган күренешләр байтак. Билгеле сүз яңа очрашулар хакында. Кояш нурлары бер нәрсәне аямыйча җиргә томырылган, кышның теләсә теләмәсә дә бирешеп, яз исенә исергән мәле. Искиткеч тамаша. Иртән кояш елмаеп караса, кич үч җиткәндәй буран кытыра. Ә без шул табигатьнең кисезләнгән вакытына да карамыйча юлга кузгалдык. Фасылларның искиткеч бер мәлендә без Эстония иленә килеп төштек. Хәзер без Кахлыярова дигән калада. Бу 70 еллык тарихы булган шәһәргә нигез салучылар безнең милләттәшләребез. Алар монда хезмәт артыннан килгән, шахталарда эшләгәннәр. Безнең шахталарда яна торган таш сланец дип атала. Biz şunu табып, үзебезнең өлкәбездә, үзебезнең шәһәрләребездә табып алып, үскә күтәреп, үзебезгә утлар эшләйбез. Сланец токымнары күпләп чыга торган урыннар Эстонияның менә шушы җирләрендә урнашкан. Ә татар халкы гомер-гомергә авыр хезмәттән курыкмаган. Алай гына да түгел, бу якларга заманында белгечләр дә җитешмәгән. Алар санын шулай ук татарлар арттырган. Сланец токымын ала торган шахталар һәм анда хезмәт итүче милләттәшләребез хакында дәвам итәрбез. Чөнки аны чыгара башлауга да 100 ел икән. Ринат әфәнде үзе дә 25 ел шахтада эшләгән. Бүген ул шушы Идавирумы өязенә кергән Кахлыярва шәһәрендә татар оешмасын җитәкли. Кахлыяр шәһәрендә бүген зур бәйрәм. Алар татар оешмасына 20 ел тулу уңаеннан Муса Җәлилнең 100-лык юбилее белән берләштереп искиткеч зур бәйрәм оештырдылар. Әле җитмәсә озакламый әлеге каланың 70 еллык юбилее да якынлаша икән. Ә менә татар оешмасы хакында шушында гомер итүче милләттәшләребез үзләре сөйләсә, урынлырак булыр. Кылган гамәлләре бихисап. 20 ел эчендә әйтәсем кирәк, күп кенә үзебезнең татар халкының тарихларын күтәреп, бәйрәмнәрен күтәреп, телләрен күтәреп, дин ягыннан намазларга үрәнеп, апарага үрәндек һәм үрәнәбез. Үзебезнең офисыбыз бар. Әйтәсем килә зур итеп рәхмәт Эстония илендәге җитәкчеләргә. Алар безнең оешмаларга шундый юллар бирделәр. Безнең билгеле булганча, бөтен дөнья татар конгрессында чит илләрдә 43 чит илдә 150ләп татар оешмасы теркәлгән. Шуларның 4-се Эстонияда. Бу безнең Нарва, Таллин, Марду һәм Идавирума шәһәрләрендә. Бүген менә без бик зур делегация белән Идавирума татар мәдәнияте җәмгыятенең 20 еллыгын котларга килдек. Безнең Идавирумадагы татар мәдәнияте җәмгыятенең үзенең беренче көннәреннән башлап төп максаты телебезне, гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны, мәдәниятебезне саклап, киләчәк буыннарга җиткерү. Һәм алар менә шу 20 ел дәвамында шушы максатка тугры калып, бик зур чаралар, бәйрәмнәр, үз эшләрен шушы максатны тормышка ашыруга юнәлдерәләр. Һәм бүген Идавирума оешмасы әгъзаларын котларга Эстониянең бөтен шәһәрләреннән дә милләттәшләребез җыелган. Зур бәйрәм 20 яшь безгә. Без бәләки, но в то же время зур инде. Потому что шундый яхшы настроение белән бик күп кеше килде. Татарлар килделәр. Вообще бик круглый стол без монда бик күп кеше килде монда. Вот уважайте безне татарларыбызны. Шушы Эстония җирендә яшәүче бөтен татарлар бергә җыелды бүген. Бик зур бәйрәм. Менә бу җыелулар, менә бу бәйрәмнәр шул телне саклап калуга безгә бик булыша. Безнең оешмалар бик танык кирәк, чөнки без татар булып туганбыз, һәм татар булып үлербездер. Biz bu җәмгыятьсез яши алмыйбыз. Ул безнең җырлар, безнең биюләр, безнең утырып бер чәй эчүдә безгә ул бик зур бәйрәм була. Без ансыз яши алмыйбыз. Чтобы яшьләр, үскән яшьләр тоже бергәләшсеннәр. Менә Татарстаннан безнең ялан приглашение было то форумга, то менә конгресска, Всемирный татар
Вот шунда менә штабалар белерсеннәр и безнең хәзер программа бара татар телен по интернету әле изучать итәләр. Вот подключились безнең анда бер 12 семья касары рәнәләр татар теленә. Татарлар әз булса да үз динне, үз культураны саклыйлар, бергә җыелалар. И ул инде бик шатлык инде. Вот бу инде оешма, хасатына бу оешма, ул инде шөкер Аллага культур мәсьәләләренә дә эшли. Шулай ук дин байрамына килсә, дин байрамны уздыра, байрам намазларны уздыра. Бәйрәмдә Татарстаннан килгән кунакларны аеруча яратып каршы алдылар. Оешма җитәкчесе Ринат Гарифуллинга Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының иң зур бүләге татар милләтенә күрсәткән зур хезмәтләре өчен медале тапшырылды. Сез бирдегез безгә, миңа гына медаль бирмәдегез. Безнең оешмага сез бирдегез безнең бу медальне. Бу минем генә медалем түгел. Безнең оешмабызның Идавирума татарлар җәмгыятенең гүзәл исемендәге оешманың Татар оешмасының 20 еллыгын зурлап уздырды милләттәшләребез. Кичәнең шактый өлеше каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең 110 еллыгына багышланган иде. Ә менә кичә азагында татар халкының гимнына әверелгән туган тел җырын артистларга кушылып җырларга дип хәтта сәхнәгә чыгып бастылар. Идавирума оешмасы әгъзаларына һәм гомумән Эстониядә гомер итүче милләттәшләребезгә иң беренче исәнлек, саулык телим. Аларның менә шу әһәмиятле, мөһим эшләрендә аларга бетмәс көч-куәт, энергиялар телим. Татары вот держатся друг за друга. И когда вот вчера мы делали эшпашмаки, Гульзалина сказала: правда здорово, что мы татары. Да, здорово. Ул милли ризыклар пешерүнең үз тарихы. Без тәлт турып милли ризык әзерләдек. Кунакларны каршы алырга Казаннан ярышчылар, шин татар кызлары, егетләре килде безгә бәйрәмгә. 100 эшпашмак пешердек. 80 бәлеш пешердек. Шундый пахлава ясадык инде. А чак-чак это безнең инде визитная карточка безнең. 61-нче елдагы китаптан карап ясадык да. Это реликвия. Менә шулай гореф-гадәтләребезне саклап гомер итә алар. У нас в Эстонии очень много татар. И есть такие люди, которые уже не могут посетить историческую родину. А для них очень важен язык, татарские песни, услышать татарскую речь. И поэтому вот задумка была такая, чтобы приехали настоящие артисты из Казани. Это вообще была мечта. Милләттәшләребезне сәламләү һәм чыгышлары белән сөендерү өчен Фәридә Алсу дуэты җырчы Фердинанд Фәтхи, баянчы Рөстәм Рәхмәтуллин да килгән иде. Менә безнең белән очрашу, шушы туган як турында җырларын җырлап, тыңлап, искә төшереп, туган якларын сагынып утырдылар, сагыну хиссе. Без менә аларның туганнары шикелле якын булдык аларга. Зур рәхмәт бүгенге шушы чараны оештырган барлык татарларыбызга, монда яшәүче татарларыбызга бик матур итеп безне кунак иттеләр. Шулай бергә булганда гына без көчле татарлар бергә булыйк. Әлхәмдулиллах, чын тыныч һавалар Эстония илендә, Татарстан илендә, бөтен илләрдә, бөтен татарларга уңышлар теләйбез, тазалыклар теләйбез, ярдәмлекләр теләйбез, исәнлекләр һәм дуслык теләйбез сезгә. Рәхмәт сезгә. Кары бураны матур кыяшы белән каршы алды безне Эстония. Хәзер без аның зур булмаган Кахлыяр дигән шәһәрендә. Монда безнең милләттәшләребез күбрәк үз йортлары белән яши, һәм без аларда кунакта. Безнең шәһәр Кахлыярда. Идавирума уезд. Да. Бу шәһәребезнең
70 ел була. Бүйік Ватан соғышыннан соң тұрғызу шырында менә әлеге қалада сланец тұқымын ала тұрған шахталар ошыла. Оннан алынған газ ул вакытта Ленинград шәһәренә җибәрелә. Халык бер булып хезмәт итә, илемтә ныклы була. Шул вакытта яшь белгечләр Эстониягә юл ала. Гөлзәлинә ханым шуларның берсе. 40 елга якын гомер узганда киткән. Ул 90нчы елларда эшкуарлык белән шөгыльләнә башлый. Үз киемнәре тегәләр. Тик менә эштән кала, үз мөхитендә яшисе килү мондагы татарларны берләштерә башлый. Үзебезне күрергә нинди кешеләр монда тора. Шулай итеп организовали Едовирма татари культуре Юхинг или татарское общество. Гүзәл сейчас называется она у нас. Мин үзем тудым Таттумбарлы авылда Бавлинского района. Минем әнкәй Иштиракта туйган бугай, тоже Бавлинского района. А әткәй безнең Илешевский райондан деревня Иштиракова. Алар гаиләдә 4 бала үсә, әти-әниләре барысына да югары белем бирә. Ә инде Эстониягә Гөлзәлинә ханым хезмәт юлы белән килә. 90нчы елларда эшкуарлык белән шөгыльләнә башлый. Минем фирмам занимается тегә инде, тегә моделирует, тегә үзебезнең брендыбыз бар. Гөлзәлинә ханым 2 кыз үстергән. Олысы Киевта, ә кичесе әнисе янында эшли. К сожалению, на татарском языке я не говорю, но очень бы хотелось. Но вот сегодня, допустим, ребенок мой сказал, что он хочет учить татарский язык. Ему нравится. Я очень горжусь, что у меня татарские корни, что и меня мама воспитывает так, потому что я я думаю, что я отличаюсь от своих, допустим, друзей, то есть своим именно своей принадлежностью, что я, татарка. Мы узнаваемы, и, конечно, сближает кухня, какие мы все-таки то, что ты син үскән в нашу шундый средада татар. Бәлеш, кыстыбый, bütün нәрсәләрне без эшләй беләбез, и ашыйбыз, и җыйлабыз, и җырлыйбыз. Без аның белән 20 ел элек танышкан идек. Алар иң беренче тапкыр матур итеп кунакка Таллин шәһәренә килделәр. Һәм бу көнне без хәтер кичәсе уздырдык. Мин Казан бәйтен укыганда кешеләрнең күзләренә карап укыдым. Һәм күп кешенең күзләрендә яшьләр иде. Менә шушы көннән башлап без аның белән аерылмас дуслар. Якты күңелле, шат күңелле. Дәрәҗәле ханым ул, әмма ул бик кадый. Аның хезмәтенең ышыкрые юк. Менә шушы йортта аның һәр нәрсәсен тотып карасаң, ул мәхәббәт белән сугарылган. Татар рухы белән сугарылган. Сез инде үзегез дә күрдегез. Һәм без инде менә шушы якларга канатланып, кунакка дип туганыбызга килгән кебек киләбез. Яратып киләбез. Зәлинә ханым безнең гаилә өчен генә түгел ул терәк. Монда бөтен татарлар өчен терәк дип әйтәсем килә. Чөнки ул бит эшкуар ханым. Ул үзе өчен генә яшәми, менә шушындагы татарларым дип яши. Бик яратам җирдә эшләргә. Чәчкәләрне яратам. Минем менә шундый помидорларым үсә. Үз йортым белән яшәү дә шулай ук әтияниемнән килгән ди ул. Аның һәр кирпече кулымнан узды. Яратып салдым, бизәдем ди. Ә хезмәт сөю, тырышлыгым татарлыгымнандыр. Татар халкы бик гөрер халык кызым. Шундый халык, тырышлы халык, беләсезме? Гөл әнкәй шулай итеп әйтәдер. Беләсезме? Слово не могу юк, слово не знаю юк. Таких слов не должно быть. Могу, знаю и дальше надо идти. Вот мама так нас воспитывала. Гөл яратадыр шундый песню «Зәңгәр күлмәк». Yıllarına
Без Эстониядә. Иң беренче татарлар бу илгә кайчан килеп урнашканын хәзер беркем дә төгәл генә әйтә алмый. Монда аларның күптәннән сәүдә эшләре белән шөгыльләнүе билгеле. Санкт-Петербург якын булуда ярдәм иткән. Иң күп татарлар нәкъ менә Петр I заманында килгән дә инде. 16 гасырдагы Ливон сугышы, 18 йөздә Эстониянең Россия империясына кушылуы да моңа сәбәпче була. Диңгезчеләрне мәҗбүриләп эстон кызларына өйләндерү сәясәтендә искә алмый мөмкин түгел. Алар арасында да милләттәшләребез күп булган. Шәһәрдә порт булганга кайбер Россия офицерлары монда яшәргә кала. 19 гасыр башында менә бу җирне татар бистәсе дип йөртә башлыйлар. Татар юрамы шул вакытлар истәлеге. Эстониягә төзелешләргә дип шактый халыкны шул исәптән татарларны да озаталар. Ватан сугышыннан соң татар милләте кая гына эләкми. Күпме гаиләне сөргенлеккә җибәргәннәр. Финляндия, Эстониягә юл тотучылар бихисап. Соңгысында нигездә Түбән Новгород, Сергач, Андреевка якларыннан булганнар төпләнә. 1980 елларда да татарлар Балтык буена күпләп килгән. Монда еш кына татар сүзләрендә очратырга мөмкин. Әйтик, Эстониядә кара бодай боткасын татар дип атыйлар. Бу илдә әлеге ярманы милләттәшләребез кулланышка керткән икән. Эстониядә 2000-нән артык татар гомер итә. Инде 20 елдан артык милли бәйрәмебез Сабан туйны гөрләтеп уздыралар. Билгеле ислам динендә тотарга тырышалар. Бу безнең мәчетебез, намаз укытырган орыныбыз. Бері енді біз 5 вакытлы намазларны да үткәрәбез, шулай ук җума намазларны да, шулай ук аят намазларны да укыбыз. Хәзер инде мәсәлән бу заманнарда инде шөкер Аллага җума намазга ерләрдән иң әс бер 8-9 кеше килә. Ул безнең өчен бик инде шатлык, ни өчен без качан тотынгандык. Бу эшне бер 3-4 кеше генә җыела иде. Ama indi Estonia'da indi Müslümanlar bir 8-10 mingga xatlik, күбесе indi татарлар. Безнең 2 тапкыр атнада ял көннәрдә дәресләр бара. Башлатырган хатын-кызлар анда араб телен һәм ислам динен 5 багана без узабыз. Һәм якшәмбе көнендә Бездә араб телдә шул ук фикъ буенча алабыз, шул ук инде тәфсир, Коръан тәфсире тәҗвид белән алабыз. Бездә хәзер 2 группа. Шөкер Аллага кешеләр күп йөриләр. Мәсәлән, һәрбер дәрестә инде генә бер 10-15 кеше килә. Ул инде безнең өчен ул күп. Ни өчен шөкер Аллага без качан тотынгандык, 1-2 кешедән тотынгандык. Вот хәзер инде шөкер Аллага ел саен кешеләр күбрәк киләләр. Койларга гына барып чыксак та, без шунда гомер итүче татар гаиләләрендә кунакта булырга тырышабыз. Гасырлар аша узучы тарихыбыз да кеше язмышыннан башлана бит. Менә Рауил Хайдар улы Хадиуллин да Эстониягә хәрби хезмәтен үтәргә килгән булган. Илнең җыелма командасында чаңгы шуучы спортчы егетне җибәрергә теләмиләр. Һәм ул зур тормыш юлын шушы илдә башлый. Үзе белән булачак хатыны Фәүзияне дә җитәкли. Татарстанның Түбән Кама районында туып үскән егет Сарман кызы белән гаилә коралар. Җәмгыять эшләрендә нык катнашып, балалар белән бергә моторларга киемнәр тиктереп, үзебезгә инде түбәтәйләр, калфаклар, әйкәнләп шулай тиктереп, чын татар тормышы белән яши башладык. Аннан безнең инде ул елларда шикләр ябык булмагач, артистлар килде, язучылар килде, һәм бөек язучылар килде. Хәзер мәрхүм булган Аяз Гыйләҗевләр, Мөхәммәд ага Мәгъди, алар белән очрашуны мин зур бәхеткә саныйм. Үгет нәсихәтләр биреп киттеләр. Һәм бөек татар язучыларының сүзләрен дә әйтеп китәсем килә. Фәүзия сеңлем, кешеңне кызганма, сиңа күп эшләргә туры киләчәк дип әйтте миңа берничә кеше. Язмышаларны үз татарлары белән очраштырып, аралаштырып тора. Фәүзия Фаррах кызы Таллинга килүгә үк эстон теле курсларына языла. Ә менә укытучысы татар хатыны булуы чын гаҗәпләндерә аны. Әйе, без бөтен дөнья буйлап сибелгәнбез. Тик бу безгә татар булып калырга кыенлык китерә алмый ди Хадиуллиннар.
Алар 2 бала, ул һәм кыз тәрбияләп үстергәннәр. Шуны әйтәсем килә, гаиләдә үскән, татар гаиләсендә үскән балалар, алар иң беренче үзләренең телләрен белергә тиешләр. Бу иң мөһиме. Ул яктан проблемалар булмады. Балалар безнең бик яхшы хәзер дә сөйләшәләр. Икесе дә татарча, Аллаһка шөкер. Кызыбыз 7 тел белә. Малайбыз 5-6 тел белә, менә шулай. Мин һәр вакыт үземне инде шин татар баласы итеп санадым, чит илгә килеп кенә менә минем балаларым русча яки эстонча сөйләшсеннәр дигән андый максат булмады. Әйтү белән бишек җырлары иң беренче бала аның беренче аяк атлавына кадәр бишек җырларын татарча җырласаң, татар моңнарын тапшырсаң, ул инде сабыйга бит сиңә күкрәк сөте белән, әни сөте белән сиңә. Бу гаилә Европа татарлары очрашкан бер генә чарадан да калмый дисәк дөрес булыр. Алар үзләре безнең мөхитне булдыручылар. Сабантуй безнең өчен изге бәйрәм инде кай җирләрдә уздырылса да. Кайлардан килеп очраштыгыз бүген? Бүген без Эстониyaдан килдек һәм бөтен Эстонияда яшәүче татарлар исеменнән күп сәламнар китердек. Һәм менә үзебезнең туганыбыз Наилә белән очраштык, бергә бер факультетта укыдык, татар теле әдәбияты факультетын бетердек һәм тагын бер иптәш кызым килде бүген. Менә Берлинда очрашу безгә насыйп булган бүген. Бөтен Европадан безнең бик күп хәзер танышлар, бик күп, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә безнең өчен бик зур бәхет бу. Кадерле милләттәшләрем, хәерле кич. Эфирда Дуслык радиосын тыңлыйсыз. Таллинда татар телендә сөйли торган радио ачканнар. Эстониядә яшәүче милләттәшләребез тарихын, гырыф-гадәтләребезне, җыр-моң, буларның барысында радио тыңлаучылар көтеп ала. Бу Дуслык радиосын ачканчы мин күп еллар безнең көмеш чылбыр дигән тапшырулар бара төрле милләтләр өчен инде. Рус телендә алып бара идем. Аннан соң сентябрь аенда былтыр миңа тәкъдим ясадылар туган телебездә алып барырга. Әмма ләкин монда килгәч инде тавыш режиссерына җиңелрәк кешеләргә бит рус телендә. Әмма без аның белән уртак тел таптык. Һәм инде мин халык сорау буенча, үзебезнең милләттәшләребез сорау буенча, чын үзебезнең туган телебездә алып бара башладым. Мин беренче тапшыруны багышладым. Бүген дә хәтеремдә бик дулкынланып, ничек кабул итәрләр милләттәшләребез дип бу тапшыруны башладым. Эстониядә яшәүче татарларның тарихына, монда ничек килеп чыкканнар, күпме кеше саны һәм милләттәшләребезнең тормыш хәлләренә тукталып киттем. Язучылар тормышына, аннан Татарстанда барган вакыйгаларга, үзебезнең җәмгыятьләрдә бит безнең күп эшләр башкарыла, бик күп эшләр башкарыла, Аллаһка шөкер. Менә бу уздырылган чараларны яктыртып үтәм. Һәм инде аннан соң шигырьләр белән үзем шигырьләр язарга яратам, һәм укырга яратам. Үзебезнең язучыларның шигырьләрен тәкъдим итәм. Һәм җырчылар турында, үзебезнең татар халкы турында, тел турында бик күп тапшырулар ясадым. Аларны халкыбыз инде үзебезнең милләттәшләребез бик матур итеп кабул итәләр, яратып тыңлыйлар. Алар инде 30 елдан артык бергә. Эстониядә гомер итүче милләттәшләребезне берләштереп торучы әлеге үрнәк гаилә хакында бик озак сөйләргә һәм күрсәтергә була. Алар моңа лаек та. Кешемне кызганмадым һәм хәзер дә кызганмыйм. Инде менә опа өйрәтегез яки Фәүзия ханым өйрәтегез дип килсәләр, бөтен булганымны белгәнемне өйрәтә алам. Тырышабыз инде, тырышабыз телне сакларга, Аллаһка шөкер. Әйе, бу татар халкына хас. Гомере буе кыйбласын табып яшәргә омтыла ул. Бәхет эзләп чыгып киткәннәр дип әйтү генә җиңел. Тик язмыш безне һәр вакыт чын барлык алдында бер мизгелгә булса да туктатып ала. Үзеңнең барлыгыңны, яшәү мәгънәсен аңларга ярдәм итә. Милләттәшләребез гомер юлларының дөресен сайларга тырыша. Горурлык, бәхет хисе аларны бер кайчан да ташламый. Рәхмәт сиңа, халкым.